Өлкәннәребез дә сугыш вакытларыннан калган балаларга да көн юк, актык сулышыбызны да алдылар инде. Бүтән әйтергә дә юк. Нишләп шушылай да мыскыллыйлар? Ник үзләренеке янына куймыйлар алар? Нишләп безгә генә шушылай дип позорлыйлар? Ун метр расстояние калган безнең өйгә. Ни төн юк, ни көн юк. Төне буе нервничать итеп, көне буе нервничать итеп чыгабыз чыгап. Неужели аңарга бернинди закон юк? Правительство юк микән ни соң безнең? Нишләп без правительство белән яшәмибез? Миллион җаным. Сугыш балаларын бер тиенгә санамыйлар бит алар. Инде без күргәнне Ходай бер яшьләргә дә күрсәтмәсен. Шуны Ә кайчан телибез. Төзелеш кайчан башланды? Төзелеш инде бу 2 ай була торгандыр микән, бер айдан артык инде. Суд Шуннан бирле без нервыланып, инсульт алдык инде без хәзер, улым. Суд туктатырга дигән карар чыгарган, әйме? Әйе, туктатсыннар, җаным. Болай да сулыш юк, ни машина йөрергә юк, ни балалар белән ни чыгарга юк, ни үзебез утырып чыгып, чыгып утырырга бер урын юк. Неужели без недостоин микән сугыш балаларына, эштән калган балаларга?